Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Мастеровые театры өчен яңа бина төзелеше дәвам итә. Әлфия Кагогина эш барышы белән танышты. Тормышта да, эштә дә кулга-кул тотынып эшлиләр. 49-нчы комплекста эшләүче һәм яшәүче Геннадий һәм Янсылу Мырзахановлар белән таныштырабыз. Статистика мәгълүматлары буенча соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 49 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектән коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 19 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 24875 очрагы билгеле, аларның 21926-сы терелгән, 33-е узган тәүлектә. Татарстанда COVID-19-дан вакцинация буенча Telegram-бот эшли башлады. Аның ярдәмендә республика халкы үз шәһәрләрендә яки районында вакцинациянең якындагы пунктын табарга, вакцинациягә язылырга, прививкалар турында еш бирелә торган сорауларга җавапларны өйрәнергә, шулай ук якыннары һәм дуслары белән мөһим мәгълүмат белән уртаклашырга мөмкин. Кулланучылар бот аша вакцинациягә языла ала, сервис моны дәүләт хезмәтләре порталына күчеп яки кайнар линияга шалтыратып эшләргә мөмкинлек бирә. Telegram-бот тәкъдим иткән вакцинация турында еш бирелә торган сораулар исемлегендә прививканың ничек уздырылуы, хәвеф-хәтәр төркемнәрендә кемнәр булуы, каршы килү, организмның прививкага мөмкин булган реакцияләре һәм башкалар турында. Яңа уку елы якынлаша, димәк, балалар һәм ата-аналар актив рәвештә мәктәпкә әзерләнә. Барлыгы кирәкле әйберләрне сатып алалар, укучыларны тукландыру режимын җайга салалар. Шул уңайдан балалар товарлары сыйфаты мәсьәләләре буенча Роспотребнадзорның кайнар линиясе эшли башлады. Экспертлар балаларның оптималь рационын төзү буенча аңлатмалар бирәчәкләр, баланы каникулдан соң уку процессына ничек дөрес итеп кертеп җибәрергә киңәш итәчәкләр. Балалар товарларына нинди документлар булырга тиеш, маркировка үз эченә нинди мәгълүматны алырга тиешлеген, мәктәп өчен сыйфатлы товарлар, уку җиһазлары, куркынычсызлык уенчыкларны ничек сайларга һәм башкаларны аңлатачаклар. Шулай ук хезмәткәрләр кулланучыга сыйфатсыз товар ачыкланган очракта мөрәҗәгатьне кая җибәрергә кирәклеге турында сөйләячәкләр. Роспотребнадзорның бердәм консультация үзәге 800 555 49 43 шалтырату бушлай. Мастеровые театры өчен яңа бина төзелеше дәвам итә. Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина эш барышын тикшерде. Исегезгә төшерәбез, элегрәк хәбәр ителгәнчә, эшләр графиктан 30%-ка калыша иде. Тоткарлану ни белән бәйле һәм алар куелган вакытка сыеша алырлармы? Лилия Газина ачыклады. Мастеровыйның яңа бинасы узган елның ноябрендә төзелә башлаган иде. Акча федераль бюджеттан бүлеп бирелде. Объектта эшләр графиктан калышып бара, шундый ук хәл июнь ахырында да булды. Ул вакытта подрядчы бу елгы планның 24%-ка гына үтелүе турында хисап тотты. Вакыт кысаларында сентябрь айларында кергә вакыйда иттеләр, тик барып чыкмый күрәсең. Есть план график и есть факт. Вот сегодня говорим о том, что факт и план пока еще не сошлись. Республика баш инвестицион төзелеш идарәсе директоры урынбасары Вәли Нәҗмиев сүзләренә караганда, графиктан калышу театр вәкилләре белән проект документларын килештерүнең озакка сузылуы белән бәйле. Я думаю, после сдачи школы в Замеляке Севодной с участием президента в этом году, это произойдет до конца августа, перекинутся сюда подрядчики, то есть усилят работы. И я думаю, мы поставленную задачу в освоении 897 плюс дополнительные 140 миллионов с того года перекинули. Вот эту задачу, освоение этих денег на этот год, мы должны выполнить. Мәләкә Сарьягы микрорайонындагы яңа мәктәпне тапшырганнан соң объектта эшләр саны күбрәк булыр дип планлаштырыла, дип билгеләп үттеләр. У нас на сегодняшний день ведется кирпичная кладка, в подвале начали полную штукатурку уже, отделочные работы. Сейчас вот выдали сети у нас проект, начнем сейчас сети. Когда сети начнутся, у нас выполнение сразу передвинется выше. Графика подрядчылар шулайда сентябрьга кергә планлаштыралар. Исегезгә төшерәбез, мастеровые театры мәдәният милли проекты кысаларында төзелә. Объектның якынча смета бәясе 1 миллиард 80 миллион сум. Төзелешне 2022 елның августына тәмамлау планлаштырыла. Лилия Газина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Гомерләрен йортта тәртип урнаштыруга багышлаганнары Янсылу һәм Геннадий Мырзахановлар 1983 елдан бирле 49-18 йортында ишек алды җыештыручы булып эшлиләр. Һәм бу вакыт эчендә алар бер генә тапкырда бу хезмәтне сайлауларына үкенмәгәннәр. Вдвоем тут работаем, он помогает, я помогаю друг другу.
Тормышта да, эштә дә кулга-кул тотынып эшлиләр Геннадий һәм Янсылу Мирзахановлар 49-нчы комплекста эшли һәм яши. Аларның эш көне иртә башлана. Янсылу подъездда, а Геннадий урамда җыештыра. Добросовестно надо относиться к работе. Обычно так я думаю. Значит, есть же такие люди, берут вот, пьют, не работают. Ну вот мы не пьем, да, трезвый образ жизни. Шалда Мирзахановлар гаиләсе 1983 елдан бирле яши һәм шул ук вакыттан бирле алар урам себерүче һәм җыештыручы булып эшли. Янсылу Минзәлә районыннан Геннадий Мөслимнән килгән. Алар 2 бала тәрбияләп үстергәннәр, хәзер оныклар карыйлар. Теләсә нинди эшне яратырга һәм хөрмәт белән карарга кирәк дип саный алар. Содержать свой участок очень это нелегко, надо трудиться, чужой труд надо уважать. Бывает разные времена, тяжелые времена. Но мы стараемся. Работу я люблю, работа не тяжелая, а лучше работа пускай боится от нас. Шоллар аларны һәр чак үрнәк итеп куялар. Йорттагы чисталык ул халыкның казанышы гына түгел, аларның тырыш хезмәте дә. Часто сидят вот на скамейке, тут сидят так и семечки, и все это нехорошо, конечно. А дворник убирает. Дворник убирает, да. Я бы вот таких людей заставил бы самих немножко поработать, конечно. Подъезд чистый, во дворе чисто. Зимой я утром рано выхожу на работу, уже снега нету у нас. Все вообще отлично. Супер просто. Очень ответственные, да. Мен пашам жүретем. Мин үз эшемне яратам, диде Мари телендә Геннадий Мирзаханов. Шушы принципка таянып кына кешеләргә файда китергә мөмкин ди ул. Лилия Гатина, Рузилия Фахретдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кымлык, дәртле музыка һәм бик күп бүләкләр күңел радиосы Сандалия пляжы белән берлектә Чаллы халкы өчен тагын бер зур бәйрәм күңел пати дискотекасын оештырды. Чалларны төрле конкурслар, бүләкләр, шулай ук татар эстрадасының популяр артистлары чыгышы көтте. Күңел пати дискотекасы инде берничә ел дәвамында үткәрелә. Чараны татар эстрадасының популяр җырчылары да түземсезлек белән көтә. Менә шу дискотеклар ешрак үткәрелсен иде, күбрәк үткәрелсен иде дип безгә инде бик күп радио тыңлаучыларыбыз язды. Һәм без әлбәттә аларны тыңлап, менә бу ел икенче мәртәбә шушы дискотекны уздырабыз. Без моңа бик шатбыз. Халык белән тулы пляж күңел пати дискотекасының уңышлы узуы турында сөйли. Бай эчтәлекле программа беркемне дә битараф калдырмады. Бunda bizning tatar яшьләре күңел ачалар. Матур иттереп, биеп, матур иттереп, үзләрен сәләтләрен күрсәтеп, әйме. Алып баручыларны татар эстрадасының популяр җырчылары Гөлназ Хамилсур Шәрипҗанова, Рафис Калимуллин алыштырды. Гөлназ Баталова күңел пати кичәсендә беренче тапкыр чыгыш ясады. Бик күңеле бик ошый. Мин үзем Сандали пляжында 12 ел элек булдым, соңгы тапкыр. Һәм хәзер Төркия кебек бик күңелле. Шоулар һәм шәһәр кунаклары, шулай ук артистлар төн уртасына кадәр җыйладылар һәм биеделәр. Барысы да яхшы кәеф белән таралыштылар. Біз ескертіп узабыз COVID-19-ға қаршы вакцинация дәвам итә, орталарсыз иммунитет булдырырга телисез икән, коронавирустан прививка ясатыгыз. Бүгенге шулар иде, мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 9 по 22 августа в ДК КамАЗ «Набережные Челны». При покупке 1 килограмма сортового меда 1 килограмм цветочного меда в подарок, а также 4 килограмма цветочного меда всего за 1000 рублей. Сеть магазинов женского белья «Стилок». Постоянное обновление коллекции нижнего белья, купальников, пляжной и домашней одежды. Идеальное качество по доступным ценам. Создай свое настроение. Ищите нас во всех торговых центрах города.